Исәнәрмесез, бу Эйчи каналы, минем исемем Ленар, мин Мәскәүдә яшәүче татар егете. Бәлеш пешерүче ерләр чупряк. Бу минем сүз түгел. Бер ай элек ВКонтактедагы буа кызлары төркемендә шундыйрак бер фикергә тап булган идем. Берәүләр яклап чыкты. Жүнле ир бәлештә, башкасында пешерә белергә тиеш түгел. Ирләр тагын носки да бәйли башласыннар ди булар. Икенчеләр исә каршы килде. Татар ирләре бәлеш пешерә дип кенә ирлеген югалтмый. Мин бәлеш пешерә беләм. Һәр елны дусларны бәлеш белән сыйлау инде традициягә әйләнде. Соңгы тапкырында 31 декабрьдә әзерләгән иде. Минем иң яратмаган өлешем бәлеш әзерләүдә камырны берләштерү, төбен һәм капкачын. Ну, әйе, ашыгыбрак китеп, тышы бераз, ямсызрак килеп чыккан иде. Берәү нинди комплимент язып калдырган иде әле. Менә. Бәлешнең кырыеннан трактор үткән. Якын дустым, Әлмәтнең данлыклы мартачысы Рамил Гыйбадуллин мине кайткан саен, Рамилне беләсездер ич. И я вам привез очень много меда от моего друга-пасечника в 3-м поколении. Его зовут Рамиль Гибадуллин из села Чупаево. Мин бит аның балын поле чудеска алып барып, Якубовичка тапшырган идем. Где мед? Мед в студию! Менә шул Рамил кайткан саен мине бәлеш белән көтеп ала. Дустыбыз Ленар кайтты. Шуңа инде без бәлеш пешерергә булдык. Ленарга гөл кунакка килсә, гөл бәлеш белән каршы ала Ленар. 8-9 суган салдым монда мин бит. Сез беләсезме соң? Иле безнең иң шәп поварлары һәм кондитерлары ирләр икәнен. Константин Ивлев белән Ринат Акзамовны беләсездер ич. Хәзер җитди, серьезный итеп сөйләшик. Нәрсәдер эшли белү ул югарыдан бирелгән сәләт. Әгәр тәкъдиреңә тәмле бәлеш пешерү язылган икән, моңардан берничек качып та, кутыла да алмассың. Халкыбыз әйтә торган бик матур бер сүз бар. Кызлар пешергән ризыкка фәрештә бер канатын, ирләр әзерләгән сыйга 2 канатын да тыга. Менә киләсе видеода 3 почмак белән бәлеш арасында 10 аерма табарга тырышырбыз.